Зәңгәр экраннар янәшендә сезләр барын тоябыз. Күңелләрдә җыр моңнардан, җылы сүздән сезнең өчен күпер кыябыз. Шулай дип башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә Нагаевда кунакта тапшыруның чираттагы чыгарылышын карыйсыз. Сәлам телеканалы дулкыннарына киләнгәнсез. Һаумыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар, барсагызга ла кайнар сәлам. Эй, моңлы жан, елатырлык, юатырлык, җырлатырлык, сөйдерерлек һәм сөярлек көчләре бар. Күңелеңдә җыр моңнардан торган, йолдыз булган, хыял булган күкләрең бар. Шулай дип сәламлыймын. Әле яңа гына табадан гына төшкән Башкортстанның халык артистын яраткан җырчыбыз радио дулкыннары аша бик күп еллар һәрбер идә кунак булып өлгергән Фәрвәз Урманшинна. Кайнар сәлам. Һаумыгыз. Инде дә кунакка килеп, хатирәләрне барлап, бүгенге дәрәҗәләрдә синең белән бергә бөек булу алу теләгендә коллегам дип эндәшәм. Бик шатман, бик. Минем белүемчә, Гафури районы Юлык авылында Рәшидә һәм Фәргать гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килгәнсең дә, җырлап үскән шәп, өстәл буйлык кына булганда укырга барам дип җырчы булырга хыялланып торган егет булган ул. Үзе барда хәерник мин сөйлим, әйдәгез, үзен тыңлыйк. Мин ямле Гафури районының Горур Магаш тауы итәгендә ямле Саф авылы Едем елгаһы буенда урнашкан Юлык дигән авылда дөньяга килгәнмен. Мине инде минең әсәем үзенең туган көнендә 20 майда үзенә бүләк итеп бул дөньяга тапкан, дөньяга килтергән. Һәм инде миннән һуңнан тагы ла 4 бала үстек без гаиләләр бетәбез 5. Һәм инде 8 класста тамамлагас, мин артабан уку теләге менән инде Өфе сәнгать училищеһына килдем. Хыялым әлбиттә ярсы булу ине, чөнки мине мәктәп эскәмияһеннән үк һин ярсы булырга тиешең дип минең укытучыларым да бына шулай дәртләндереп тордылар инде. Кичкенә чакларының, матур чакларының, йөгереп уйнап йөргән чакларының хатирәләре бәлки гаиләдә кемнәрдер җырлый белү белән бәйле булгандыр. Бәлки кемнәрдер синең инде туган тумаша арасында картәти нәнәңнәр яклап гармоннарда уйнаган, курайлар сыздырган кешеләр булгандыр. Каян синдә шундый моң булып тугансың? Минең ике яктан да ул сәнгатькә булган һөю бар, чөнки минең әсәем бик моңлы итеп йырлай. Хәзер инде әзрәк сирләп тору сәбәпле ул бик йырлап ултырмай инде. Шулай да мәҗлесләрдә ул һәр вакыт уны һорап йырлата торган булгандар. Әле мин үтә төшкәстә ул шулай бездә кунак булганда ла һәр вакыт йырлай торган. Шуннан һуң минең атаемның атаһы, безнең якта Алатай дибез инде, ул бик матур итеп йырлай торган. Кызганыска каршы мин бәләкәйрәк булып калдым. Ул бул дөньяның киткәндә ул Бөек Ватан һугышында катнашкан ветеран, 7 ел хезмәт иткән ул. Һәм инде тормыштың бuna кадерен белгән кеше буларак ул инде дустардың да бик кадерен белеп, бергә эшләгән вакытларында инде моңлы итеп башкорт халык йырларын хузып җибәрә торган. Без бәләкәй сакта гел генә бuna шундай концертлар куя торгайнык. Нинди генә мәҗлесләр булһа, без баласага махсус концерт программа хәзерләй торгайнык. Күмәк инде безнең гаилә генә түгел, башка тугандардың балалары ла шул бергә йылышып, шунда шаршау куелган бит инде, мәҗлес утыра, без шаршауды асып ибәрәбез дә, бuna шулай итеп безнең концерт программаһы башлана торгайны. Улар шулай итеп өлкәннәр безнең күңелдә лә үстереп ибәргәндәрдер инде. Кемдәрдер бәлки безнең сәнгать юлынан китүебезгә каршы ла булгандыр. Ундай да әзрәк ишетелеп калган хәбәрләр булды. Ләкин кеше әгәр дә ынтыла икән бuna шу сәнгать юлына, шуңа күрә ул бәләкәйдән үзендә шул һәләтте тоеп, артабан үстергә тырышалар дип уйлыйм инде мин.
Шук малайда булдыңмы үскәндә? Алма урлап йөрүләр. Теге капкаларны башка капкаларга кидереп куялар. Яисә инде анда нинди генә теге клублардан китеп кишер урлап йөрүләр. Кыяр өстеннән ятып тәгәрәүләр. Булмаган түгелдер бу малайда. Теге коймаларда күсереп куюда мин бик катнашмадым ул ягына. Ләкин бакса төшә торган алма, кишер, кыяр һәм Харай башына менеп шуны кетер-кетер ашап, колып ягына колып ябылган вакытта инде үзебез уендар оештырып, тау башында усак ягып, гармунга бейеп, йырлап, шулай да йөри торгайнык. Уны инде теге танауга ес кирәгән вакыттарак булды. Шундый тәмле итеп сөйләп бара. Әйтерсең дә ул тапшыруда кунакта түгел, радио янына чыгып утырганбыз да, икебез дә бергә эшләгән елларда, бергә аралашып яшәгән елларда сөйләшеп кенә утырган кебек рәхәт кичерешләр, нәкъ менә шул минутларда сысыннарны басып, шәйләп утырыйк, шунда кунак булгач. Егет burada инде, әлбәттә, хәстәрлеге дә бар, үзегез күреп торасыз. Фәрваз, менә хәзер инде шул вакытта сиңа берәрсе әйткәне булган микән? Берәрсе ниндидер илһам бирүче булды микән авылда укытучыларың арасында? Син бик зур җырчы булырсыңдыр. Син бик кенә сәнгатькәр булырсыңдыр. Кемдер сиңа шунда ук куйдымы илһам иңнәреңә? Булдымы шундый шура? Менә мин әйтеп киткәйнем инде, безнең укытучылар бик һәр вакытта дәртләндереп тордылар дип. Атап кына әйтеп киткәндә, мәсәлән, безнең математика укытучысы булды. Ул да бөек ватан һугышы ветераны Әхмәт Вафа улы Якупов. Ул ниндәйдер бәлки бына ошо фронтташтары менән язышкан хаттар, аша хәтирәләргә төшеп килгән вакыты булгандыр микән инде безнең дәресләргә. Шөкерәле. Фәроз, әйдәле Етегән чишмәне йырла әле дип әйтә торгайны. Мин шунда Етегән чишмәне һуҙып ебәрәм. Шулай дип ул инде шул хистәргә бирелеп, шулай байтак кына үзенең кайһы бер һугыштагы вакыттарын исләп алып, менә шулай ярты дәрестә үтеп китә торгайны кайбердә. Һәм безнең рус теле әдәбияты укытучысы Нәҗибә апай Вахитова булды. Ул инде бездә рус теленнән әкияттәр куйдырта торгайны. Шунда русса йырдар йырлатып, һәр вакытта улар менә һин йырсы булырга тиешең, һин артист булырга тиешең дип, улар миңа һәр даим искә төшереп тордылар. Һәм гел генә инде мәктәптә үткән саралармы, авыл клубы сәхнәһендә үткән саралармы, улар мине һәр вакытта катнаштырып килделәр. Менә шундый вакыт аралыгыннан соң 8нче сыйныфтан соң сәнгать училищесы укулар, анда син әле Курай бүлегендә укып тамамлыйсың, аннары институтта студент булган еллар, чөнки минем шул кадәрле сиңа сорауларым күп. Син инде әгәр дә җәелеп сөйләшсәк, бер 5 тапшыру, әгәр дә кыска-кыска сөйләшсәк, шул бер тапшыру кысаларында шул хәтлек урап үтәрбез, Фәрвәр. Шәйләп тә алыйк әле. Шәйләр ишкәләп тәмле итеп утырыйк. Хушланып тыңласыннар, бездә хушланып карасыннар. Ушешлыга ярсы булырга дип килгәйнем инде, ләкин тавыш утыру бетмәү сәбәпле минем был вокал бүлегенә ала алмайбыз диләр. Кәүдәмдә менә ошо өстәл буйлык кына ине. Бәлки үсмәсең ата әсәйең нисегрәк, ниндәй буйлы дип мин зур дип күрһәтәм инде. Шуннан һуң буйга бирек бәләкәйнем. Авылга кайтармайбыз, чөнки авылда кайтаң һине йырлаталар, ә был вакытта йырларга ярамай дип минем укытучылар Курай бүлегенә укырга тәкъдим иттеләр. Һәм менә мин шулай Курай бүлегендә укып киттем. Уны тамамлагас инде район бүлегенә эшкә кайттым, юнәлтмә буенча. Һоннан безнең Өфе дәүләт сәнгать институтында башкорт музыка фольклор кафедра ачылды, халык йырдарын башкаручылар бүлеге, һәм шунда студентлар йыла дигән игълан күреп калдым да, мин шунда ук Өфегә саптым, һәм бuna нисәмә кеше алдынан унда 3 көнә урын ине. Шулай дип укырга инеп киттем мин сәнгать институтына. Уны тамамлап, шуннан 1 ел Өфелә эшләп, һоннан Сибай филармониясына эшкә сакырдылар. Унда 1 ел эшләнем. Һоннан Арслан Мүбәрәков исемендәге Сибай башкорт дәүләт драма театрына күстем. Онда байтак елдар матур-матур рольдар сыгарга насип булды. Шундай матур коллективта эшләнем мин. Ис китмәле актердар улар. Безнең электән үк безнең мин дә безнең халкыбыз яратып караган театр коллективында эшләү бәхете тиде. Менә шуларны өлеш итеп бүлеп куйсаң, алар барысы да баскыч-баскыч синең җырлы, матур
сәнгати күңелеңне үстерә килгәннәр, Әлбәттә. дәрәҗәңне арттыра килгәннәр, ат казанган, исемгә мактаулы, исемгә лаек булган елларны билгеләп үттек. Һәм инде шушы матур дәрәҗәләр аралыгында үзеңне күрсәтеп, халык белән матур иттереп, матур мөнәсәбәтләрдә, радио дулкыннарында да, әледән-әле гастрольләрдә йөри-йөри үзеңне байыттың, безне дә, тамашачыларны, телевизор караучыларыбызны да байыттың да бүгенгесе көнне бер матур тукталышта булыйк әле. Теге официаль юнәлешеннән кызыклырак сорауларга күчсә ярар иде Зифа дип утыралар. Чөнки инде биографик белешмәләр бит инде алар өчен шулайрак, ансыз барыбер да булмый. Менә минем өчен бик күп яңалыклар ишетеп утырам. Син бүгенге көнне күптән түгел генә Башкортстанның халык артисты дигән мактаулы исемгә лаек булдың. Нинди кичерешләрдә яшисең? Ни бирде сиңа? Ничегрәк бу бөек исемне күтәреп алынды, Фәрвәз? Бұл әлбәттә зур, минең өчен шатлыклы, тормышымда тагыла бер үзенә күрә һынауда, чөнки ул яуаплылык та өстәй бит инде. Әлбәттә рәхмәтлемен безнең радио коллективына, уның җитәкчелегенә, бына шундай исемгә тәкъдим иткәннәр өчен, уны күтәреп алусы, минең кандидатурамда хуплаучыларның һәммәһенә олы рәхмәтемне белдерәм. Әлбәттә күтәренке кәефтә бұл югары дәрәҗә исемгә лайык булу һәркемгә лә бирелмәй, шуңа күрә үземне бу яктан да бәхетле дип һанайым. Тапырдатты бер вакытта шатлык сәкрәһә әгәр, тапырдатты бер вакытта шатлык сәкрәһә әгәр, йөрәгеңдә зымбырдатып йеттең зиһенгә кадәр, йөрәгеңдә зымбырдатып йеттең зиһенгә кадәр. Яшьлек елларда без барыбыз да яраткан Алсу Бәхтиева белән сез гаилә корып киттегез. Һәм инде берникадәр аралыкта матур егеткә, Азаматка гомер бирдегез. Һәм ничектер килешенепме, бәлки тәҗрибә юклыктан, икегез дә җырманга гашыйк җаннар булсагыз да, араларыгыз аерылып китте. Бу хакта көтәләр телевизор караучылар. Без 7 ел бергә гомер кисердек. Мин шул Сибай филармонияна эшкә баргаста мөдирләнешкә инек, чөнки без алһу менән бергә укыдык сәнгать институтында, шуга бер-беребезне белә инек. Һәм өйләнешеп киттек. Мин филармонияла, ул театрда эшләне, һәм 1 елдан улыбыз Азамат туды. Унан инде мине театрга эшкә сакырдылар. Бергә эшләй башланык, гастрольләргә бергә йөренек. Унан инде шулай мин Өфөгә дикторлык конкурсын үтеп диктор булып киттем. Шуннан соң бына ошо көнкүреш мәшәкатьләре шулай камасаулагандыр бәлки. Бына шулай тормыш юлларыбыз айрылды. Ләкин без малайыбыз белән бәйләнештә әллә үзмәйбез һәм аралашып торабыз. Бу инде хәзер егет булып үсте, 26 яшьтә бүген Өфөлә эшләп йөри. Әлеге тәҗрибә булса, бәлки мөхәббәтне саклап калырга уйлар. Әлеге акыл булса, барыбер да теләсәң теләмәсәң дә без акыл җыябыз еллар белән. Син барыбер шул карарга килер идеңме? Безгә китәргә кирәк аерым дип. Әллә инде икегездән дә тордымы Алсу белән? Төрле борылыштар була бит дөньяда. Шуга без уны алдан күрә белмәйбез. Кайда абыныр еремде белһәм, халам түшәп куйыр инем диләр бит, яки мамык түшәп куйырмын диләрме. Шуның кебек алдан белеп булһа, язмышта бәлки кире борып та булыр ине. Ләкин Азамат та үсте бит инде матур малай булып. Шулай да аз гына күңелдә теге бер китек җирендә генә аз гына үкенеч кичергән көннәр булдымы? Шулай да үзең белән генә сөйләшкәндә. Әйтмим гәрчә син элекке вакытта ничек уйлагансың? Элекке вакыт туамалрак, шак, яшьрәк вакыт, дәртле, Сибайдан монда диктор булып килгән вакытлар, әлеге вакытта шундый уйлар йөгереп бетмәйме? Мин әйтмим әлеге гаиләдә син. Хәзер юк. Элегрәк бына яңгы булганда әле икенче гаилә кормас элек, ондай уйлар өйкәп ала ине, ләкин вакыт үтә килде, һәм без икенче
юсыкка бурылып киттек бит инде, шуга күрә тагыла бушка гына үткәргә түгел ине бит инде гомердә. Шуга күрә гаилә корырга икенче дигән карар туды инде. Һәм безне уртак дуслар таныштырып, буна шулай без бергә яшәп киттек. Теге якта кызлар Фәрвәзне үз итеп күргән, фанатлар да бар бит инде. Шул аралыгында, бездә кайдадыр йөреп калганбыз дип уйлаучылар да бар бит инде. Гөлназ белән Алсу арасы ничә ел синең аерым булды? 6-7 елга якын. Интектердемме бик фанатлар шул вакытта. Ай-хай синең шәпчаклар. Ай-хай синең популяр вакытлар. Гастрольләрдә янып торган менә күз алдына китерә алган, күзләр янып китте. Бик борчыттылармы сине, борчыдылармы? Юк, алай бик борчыманлар. Ләкин хаттар яза торгандар ине. Хоңнан инде телефондар, кесә телефоннарыннан да шылтыратулар була торгайны. Хатта концерт вакытларында ла запискалар ташлай торгандар ине. Ләкин мин үземде тегендә бында бүлеп йөри торган кеше түгелмен. Шуга улай җавабын тапканмын инде вакытында, матур гына әйттереп. Менә Гөлназны очраткач, яңадан үрчеп киттеме, балкып киттеме хисләр? Яңадан кабынып киттеме? Әллә инде аның белән инде син акыл дәрәҗәсенә таянып төзедеңме гаиләне? Бер яңгыз яшәй башлаһаң, менә башка кешеләрне бик үк күрәһелә килмәй, аралашаһала килмәй икән дип тоя башланым мин үземдә. Ләкин менә минең эшем шулай ук ошо концертларга сыгып йөрүдәр ярдәм итте. Һәм тукта әле Фәрвәз, ул былай бармай, өйләнергә кирәк дип кенә йөргән вакытта, менә шундай безнең дуслар килеп сыгып, менә шундай бик безнең бер әхирәтебез бар. Әйдәгез әле танышып карагыз әле дип, менә шундай тәкъдим белән, һәм без бер-беребезне охшаттык дип әйтәм инде. Һәрберебезнең хәлләре һөйләп бирдек, аңлаштык. Шуга күңелдәш, аваздаш булып сыкты. Акыл белән күбрәк димәк, бик дөрестер дип уйлыймын. Ул карар кылулар, чөнки яшь бара дигән сүз. Аннары гастрольдә йөрү артистлар үзләре әйтә бит әле бер хәл, кайтырга кирәк үзеңнең көнкүрешеңә. Рәхәтләнеп җылы ашларыңа, тәмле, сыйлы йортыңа, утлар балкытып көтеп торушың барга. Менә бик дөрес Зиф апай, чөнки менә әле әйтеп киттем бит әле, яңгы яшәгән вакытта әлбәттә гастрольдә сәскәләргә күмелеп кайтаһың, һәм ул сәскәләрне менә алып кайтып бирелек кешең булмавы, шулай ук яңгыдың өйгә кайтып керүе, халкын ниндәйдер өйгә кайтып керүе бигрәк авыр ине. Шуга күрә мин менә әле безнең телевизор караучылар арасында менә шулай яңгы булып, тегендә бында бәрелеп хугылып йөргән кешеләр булса, мотлак рәвештә әгәр дә беренче гаиләгез белән килеп сыкмай икән, икенче гаилә корыгыз, зинһар дип әйтер идем. Чөнки гомернең агышы шул тиклем тиз, һизмәй дә калаһың, тиз үтә. Яшәйһе килә, менә шулай йылы мөхиттә бер-береңне яратып, ихтирам итеп. Бармактарым көйләр һайлай түгелә агыштарым, шул моңдардан ишетәм мин сакыру тавыштарын, шул моңдардан ишетәм мин сакыру тавыштарын, шул моңдардан ишетәм мин сакыру тавыштарын. Уйнат гармундарыңды, хайрат былбылдарыңды. Онытырга тырышамдайым һагышлы уйырды, гармуным уйнайда, уйнай күңелдә калган йырды, гармуным уйнайда, уйнай күңелдә калган йырды, гармуным уйнайда, уйнай күңелдә калган йырды. Иң яраткан, иң
Hürmet etken dostlarının birisi mi, яки алар синдә берничәме? Гомумән дуслыкка ышанасыңмы син? Бик күп достар юк безнең, минең кәләштең дә, минең үземдең дә, чөнки ханалган достар гына бар. Без аларны хөрмәт итәбез, яратабыз, бер-беребезгә менә вакыт табырга тырышып инде, кунактарга ла йөршәбез, аралашып йөршәбез. Шуга улар бик күп түгел. Бына ысын рәхәтләнеп ултырып һөйләшерлек, күңел сердәреңде бүлешерлек ундай дуслар менә бармак менән генә һанарлык. Дус дип йөргән улар менә безнең тормыш юлында бергә барган кешеләр әлбиттә улар бар, күп кенәләр, ләкин менә күңелебез аваздаш булгандар улар асынлап та бик бармак менән генә һанарлык. Иң күп дуэтлар алымы белән җырлаганың. Гастрольләрдә иң күп йөргәнең без яраткан коллегабыз да, шулай ук танылган билгеле җырчы да Резида булды, Аминева. Аминева Резида хакында берникадәр вакыт бүлмәсәк, безнең телевизор караучыларыбыз да дөрес аңламас. Менә бу дуслык, чынлап та дуслык булып ничәмә еллар минем күз алдымда килә бу хакта, Фәрвәз. Диктор булып эшләп йөргән вакытта, бында килгәс, Резида инде ул музыка мөхәррире булып эшләй радиола. Һәм ул миңа шундай тәкъдим яһаны. Фәрвәз туганкаем, бuna шундай бик матур бер йыр бар ине. Ул Кызыл юрга, башкорт халык йыры. Һин уны тиз генә отып аласакың, әйдә шуны йырлап карайык әле дип ул шулай тәкъдим эшләде. Мин тыңлап карадым да, аслында бик матур йыр. Һәм уны без тиз генә студияла яздырдык. Ул вакытта безнең Феликс ага эшләйне, бик матур дип язды ул бу йырда. Һәм шулай яйлап безнең дуэтлар барлыкка килә башланы. Һәм икебезгә лә бер үк йырдар охшау асыкланды. Һәм ныклап аралаша башланык. Онан гастрольләргә йөри башланык. Безнең шулай ук безнең хөрмәтле коллегабыз, безнең радиобызның ветераны Нурия апай Абдуллинаның бuna йырлагайнык. Без уны әллә нисек улай ук таралып китер дә дип уйламагайнык. Ләкин халык әле һаман бuna 16 ел булып киткән икән ул йыргала. Безнең Резида менән бuna шул тәүге йыр дуэт йырыбызга менә кисә генә нисектер 21-нче ел икән. Безнең юбилей булган икән дә былтыргы елда. Безнең гомер шулай кырылган, бәхетләргә һөю уралган. Барлыларга аппак мөхәббәт, телем итеп туралган. Сибәрдәрде сибәр яраты, һөю урманына караты. Моңланып калган яңгырларга, бәхет ебен кемдер тараты. Фәрвәз баксаң, азрак кына шундыйрак сүзләр дә бераз булган иде. Менә мин шул тирәдә эшләгән кеше буларак, сораулар белән мөрәҗәгать итә торганнар иде. Хәтта икегезнең дә бер вакыт аралыгында ничектер ялгызарак йөреп яткан чаклар да булды. Бит инде карасаң, бөтенләй бер-берегезгә тиң генә. Халык та шулай сезне үзегез күрмәгәндә ябыштырып куйды бер. Әйе. Халык теләде шуны. Сәхнәдә күрәләр дә, ничек шулай җырлап була. Менә минем язмышларда ялгыш кителгән дигән җырны тыңлаган вакытта мин үзем хәтта бу икәү ярты бер-берсенә бер бүтән кебекләр җырда бөтенләй дип карап утырган кешене. Бер вакытта да андай уй берегездә дә булмадымы? Бернинди дә андый хисләр берләштереп алу да булмадымы? Ничегрәк бу хакта? Асынлап та безнең арала менә шундай саф хистәр,
коллегалар буларак, ижатташ достар, рухташ, моңдаш буларак без бuna ошо матур мөнәсәбәтте әлегә тиклем һаклап киләбез. Күптәр бездә шулай дип уйланы, халык бездә бuna шундай дуэттар, без бит инде бuna мөхәббәт темаһын күбрәк һәм бер-беребезгә каршы әйтеп йырлайбыз. Һәм без аны ниндидер бәләкәй генә спектакльгә әйләндерергә тырышабыз инде. Һәм сәхнәлә әгәр дә без бер-беребезгә ошо мөхәббәт хисләрен күңелебездән үткәреп тапшырмаһак, без тамашасыны ла ышандыра алмайбыз бит инде. Ләкин безнең арала теге үткәрү тигәстә олар бер-бере белән булып, шуннан икән дигән бөтенләй һүз юк. Һәм менә Худайга шөкер, бездә шундай бәлки насарлыктан да аралап калгандыр. Әлегә тиклем без бер-берне хөрмәт итеп, ихтирам итеп, менә шулай иҗат итәбез. Insaflıq күңелгә кер кунган сактарда инде кыбыма улыма үлемә бер теләк югалма өйдән күдемдән бер теләк югалма öýümden ýanymdan. Turmuş devizin indi eken, Fervazın dip sırasalar. Tırışıp, tırmaşıp, alga ıntılırga indi. Alga. İn yaratkan sıfat kişide hem in yaratmagan wagda ettim, inlerge toqtalırбыз dip. Яраткан сифаттар инде ихтирамлы, ихтибарлы булу, яратмагандары мөгәйендә хыянаттыр. Үзеңә синең хыянат итүчеләр булдымы язмышыңда? Дуслармы, ул сөйгән ярмы? Кичердеңме син ул хыянат дигән сүзне җан аша? Әллә син аны киноларда, китапларда укып кына беләсең? Кем нисек аңлай бит әле ул хыянат дигән төшенсәне? Шуңа күрә төрле вакыттар булды инде. Борылып киткәннәр дә булды, ташлап киткән мәлләр дә булды. Бәлки үзебезнең дә шундай борылып киткән мәлләребез булгандыр, кайсы сакта үзебез дә һизмәенсә. Бәлки дөнья мәшәкатьләре аркаһында шуңа күрә әгәр дә кисерә белү әлбиттә бик һәйбәт төшенсә ул, бик авыр булһа ла, күңелде һыҙлатып, ләкин кисереп кешене яшәүе еңелрәк. Кайсы тормышныңмы, язмышныңмы дәресе сиңа сабак булды? Менә бу миңа сабак булды. Моны бүтән кабатламаска бер Фәрваз сиңа дип дәшәсең. Анык кына әйтеп бер генә сәбәпте атай алмайым, чөнки яшәй кешенең тәҗрибәһенә карап та фәһим алаң бер олыны, бер кесене тыңлатып та әйтәләр бит инде, уларның да кәңәшләренә кулак халаһың. Шуннан һуң насардан да гыйбрат ал, яхшынан да гыйбрат ал, үзеңә үлгә ал дип әйтәләр бит өлкәннәр. Шуңа күрә һәр береннән ниндәйдер тәҗрибә алырга тырышам. Яхшыһынан да, насарынан да үлгә алырга. Насарынан инде былай эшләргә түгел, ә яхшыһынан менә шуга ынтылырга кирәк дигән. Кемгәдер үземдә мин дәрес булганмындыр, минем кайсыдыр ягыма, ниндер сыйфатым аркасында сабак алганнардыр дип кемдер хакында уйлый аласыңмы? Әйтмәсәң дә иштән генә бармы шундый кеше? Бар ундай кешеләр, миңа килеп әйткәннәре бар. Фәрваз агай, бына һинең шундай сәхнәгә ынтылышыңдан һәм кешеләр белән мөнәсәбәтеңдән бына шулайрак кирәк икән дип, менә хәзер бөтенләй икенче борылыш алды тормышымда дип әйтеп киткәннәр бар. Шуңа мин шатмын әлбиттә алар. Сөйләгәндә тәмле итеп шәйләп тә утырсын иде кунагыбыз. Шәй дип әйтми дә Фәрвазгә, үзе генә шәйләп утыра дип әйтерләр телевизор караучыларыбыз. Әйдәгез бергәләп. Сыйланып бары белән генә шулай матур итеп кенә сөйләшеп утырыйк әле. Фәрваз иң яраткан ял минутлары. Кайда дисәм, мин азрагын беләм, шак кына. Шамонины да,
Үз бакчасында чебеш тавыкларына кадәр һәм калган үзе сөйләсен тагын нинди тарафларда ял минутлары ярата икән. Ял минуттары хәзер инде безнең шул Шамонин авылында, шәхси йортыбызда үзебезгә күрә баксабыз бар. Шунда япма астында ла төрле яшелсә, емеш үстергә яратабыз инде. Олар үсеп китсен өчен өйдә әле бәләкәй генә эшләп куйганбыз инде парник әйбер. Шунда үсентеләр үзебез орлыктар сәсеп, шуларның шытып килгән күреп, шытып сыкканын күреп, уларның үскән күреп, шуннан да юаны салабыз. Бuna эштән кайттан сыккандар дип бер-беребезнән яки мен эштән кайтып керһәм, кәләшем алданрак кайткан булса, "Һөйенсе, моны һин сәскән орлык шытып сыккан, ана караль" дип, моны шуның белән ул да үзенә күрә күңелгә ял. Һәм шунда баксала, казынырга инде. Аны Шәһәргә сәрәхәтләр. кайтканда фатир бар, анда үз алгы шәхси Йортыбыз тормышыбыз бар. бар. Бигрәкләр дә күркәм. Бүгенге көнне карасаң, Фәрвәз, синең Алла артык күрмәсен, дөньяларың хайран матур. Кайсы эшне менә булдыра алмадым, ансын эшли алмыйм инде дигәнең бар хуҗалыкта. Булдыра алмаган эштәр бар инде. Мин мәсәлән, әгәр дә оста икән, менә төзелеш кемдер төзелештә оста икән, мин әлбәттә кирбез сала белмәйм мәсәлән. Мин халырмын да ул кыеш-моеш килеп сыр йимерлеп төшер. Менә шундай эшләрдә әлбәттә эшләр түгел. Ләкин разведкалар алмаштыру, тегенеһен моныһын эшләйм, йер казам, тагы нимәләр. Ундай бик балта остаһымын дип әйтә алмайм. Кыз бүлмәсендә ниләр эшләп ярдәм итә икән Гөлназга дисәләр, ашарга зирәк пешерешәме? Ашарга бешерәм, без чөнки бәләкәй сактан ук үз аллы булып үстек. Ата-әсәйләр гел колхозда булдылар бит инде. Өләсә янда булһалар, без унан шулай бешергә өйрәнеп, унан 8нче класстан әле мин 15 яшь кенә булып чыгып киткәнем бит инде авылдан. Дөем ятакта яшәнек, шуга күрә үзебез ашарга бешердек, үзебез өстебезне юдык, шуга күрә мин бәләкәйдән үз аллы булып үстем тиһәм, шуга күрә Ярдәм итәсең. аптырап тормайм, Яратып яшарга ла рәхәтләнеп бешерәм, көтеп алам, чөнки менә иртәрәк эштән кайттың да кәләшең һуңнан улар врачлар бигрәк тә төнгө дежурлыкка калалар бит инде. Уның кайтуына бешереп, ул кайтып тәмләп торып ашаһа, минең дә күңелем була. Ахшәр, иң яраткан ризыгың үзеңнең. Бәлки Гөлназ пешергән, бәлки үзең пешергән. Гөлназ бешергән ризыктарның барыһын да яратып ашайм. Кәләш уңган. Уңган, Аллага шөкер. Тот күтимән. Тайхан таянысın, mineng ayanısın, yıldızlı tünüm hin, atır tağım hin. Hayrar kuşumu dahin, ağlar nurumu dahin, yırlar yarım dahin, birden birim hin. Hayrar kuşumu dahin, ağlar nurumu dahin, yırlar yarım dahin, birden birim hin. Esi yelimdehin, adlı gülümdehin, yaşım tamsıhin, bəxit yadımhin. Hayrar kuşumu dahin, adlar nurumu dahin, yarılar yarım dahin, birden birimhin. Hayrar kuşumu dahin, adlar nurumu dahin, yarılar yarım dahin, birden birimhin. Ни сине гаҗәпләндерә, аптырата, борчылдыра, әлеге заманда ни сокландыра, бигрәк тә сәнгатьтә? Сәнгатьтә хокландыра хәзер яшьтәребезнең матур йырдарга тотынуы. Һәм безнең эстрада шул тиклем үсешә, хәзер төрле корамалдар кулланып, матур композициялар эшләйләр. Бик күп төрле тавышлар белән йырлайлар. Шулай ук дуэттар килеп сыкты, төркемдәр оештырылды. Уларда әлбәттә бик яратып тыңлайм һәм халык йырдарына ла теге асылына кайтып йырлаусы яшьтәр күбәйде, шуны һөендерә. Вакытыңның кадерле ягы, халык исеме алып, рәхәтләнеп йөзеп радиода эшләгән елларың, җырларың белән бай булган Фәрвәз үзенең киләчәгенә, үзенең җыр сәнгатенең киләчәк юлларына нинди теләктә калыр иде һәм үзенең яраткан тамашачыларына, телевизор караучыларыбызга?
Әлбәттә, иң беренче исәнлек, һаулык булып, ана шу йырдар менән тамашасы алдына сыгып торһам, әле мөмкин булганса, был бик бәхетле булыр идем. Артабанда иң мөһиме һаулык булһын. Йырдар әле эшләнмәгән йырдар да бар. Шуларды йырларга булһын алдагы көндәрдә, тамашачылар менән әле бик күп очрашулар булһын ине. Хөрмәтле телевизор караучыларга әйтер һүзем, дөньяларыбыз тыныч, имен булһын, һезнең менән исәнлектә, һаулыкта кәмеп түгел, артып, бала сагаларда арттырып, менә шундай матур очрашулар гына насип итсен ине. Йөрәгеңнең Фәрвәз моңы бар. Радиода эшләгәндә тавышыңда җылы бар. Язларның сандугачыдай үз сүзеңдә җырың бар. Бәхет бит. Бәхет. Шуңа күрә мин сорап та тормыйм, нәрсә ул бәхет дип Фәрвәздән. Менә ул бәхет. Бүген ул бәхет. Кулыңда сайратып яшә шул бәхетне. Амин. Рәхмәт. Вакыт бүлеп килгәнеңә. Әйе. Вакыт аты дилбегә тарта. Сәлам телеканалында тапшырубыз кызганыч ки ахырына да якынлашты. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, тапшырубызның биредәге мондый очрашуларның сыйфаты, камиллек биеклеге беләсез нидән гыйбарәт булса яхшы. Әгәр дә кабызасыз сәламне сүндерәсе килми. Димәк, эшебез юкка түгел. Шулай бит, Фәрвәз? Әлбәттә. Киләсе күршеләргә кадәр.